Эфирден алықлар вақта студияда Олсын Үриева исәмісіз. Бүгінгі шарлышының түп темалары. Батырлар турында хәтер. Әлмәттә ватан геройлары көне уңайынан шаралар узды. То, каким сформирует его детство, а потом юношество повлияет на его дальнейшую жизнь. Һәр секунд санаулы. Қолабызда янгын сөндіру ғамәли спорт бойынша Татарстан Республикасы чемпионаты өтті. Без физической подготовки, без моральной подготовки профессия пожарного нереальна. Вначале нужно тренировать, а потом уже делом заниматься. Қызлар келді ауылға. Тойсуғанда Хазина театр коллективі өз қызметін тәқдим етті. Халық біздің спектакльләрне бик якын ала. Һәр вакыт үзебезнең залларыбыз толып тора. Бүгін Россияда ватан геройлары көне. Бу үзләренең батырлыгы, ныклыгы һәм кыюлыгы белән әлеге югары исемгә лаек булган һәркемне хөрмәт белән искә алу өчен мөһим дата. Шул уңайдан әлбәттә митинг узды. Әлбәттә безнең үз каһарманнары бар. Булар бөек ватан сугышы геройлары Никита Токарликов, Мутык Әхмәдуллин, Михаил Алаев, Гарафетдин Салахетдинов, Корбан Тимиргалиев, Бари Юсупов, 25 социалистик хезмәт геройлары. Аларның бюстлары Мәдәният һәм ял паркындагы геройлар аллеясында урнаштырылган. Россия герое Александр Супанинский. Митингта катнашучылар геройлар аллеясы буйлап үтте һәм һәр бюстка чәчәкләр салды. Мөһим датаны уку йортларында һәм балалар бакчаларында да билгеләп үттеләр. Мисал өчен, Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда батырлык дәресе үтте. Бу бәйрәм кайчан һәм ничек барлыкка килә, нинди традицияләре бар һәм калабыз геройлары арасында кемнәр? Бу сорауларга җавапны 21-нче мәктәпнең 2-нче сыйныф укучылары батырлык дәресендә білде. Вот в нашем районе тоже были герои, которые получили награды. Әлмәт районы үзенең данлыклы фронтовик уллары, Советлар Союзы батырлары Никита Токарликов һәм Мутык Әхмәдуллин, Дон орденының тулы кавалерлары Михаил Алаев, Гарафетдин Салахетдинов һәм Корбан Тимиргалиев белән горурлана. Батырлыклар һичшиксез тыныч вакытта да бар ди педагог Гүзәл Гыйззәтуллина. Калабызның һәр герое турында яшь техниклар станциясендә уза торган туган якны өйрәнү берләшмәсе дәресләрендә җентекләп сөйли. Этим нужно говорить с самого начала. Балаларга патриотизм, ватанга хөрмәт дигән төшенчәләр турында кичкенәдән үк сөйләргә кирәк. Моны әлбәттә туган якны өйрәнү дәресләрендә генә түгел, өйдә дә тәрбияләү мөһим. Шуңа күрә без балалар аша әтиендәр белән дә сөйләшәбез. Бу теманы алар белән бергәләп аңлатабыз. Балага кичкене чакта биргән тәрбия аның алдагы тормышына йогынты ясаячак. То, каким сформирует его детство, а потом юношество повлияет на его дальнейшую жизнь. Тарихка күз салсак, Георгий кавалерлары көне 1769 елның декабрендә Екатерина II империяның иң югары хәрби бүләген изге Георгий орденын гамәлгә кую хөрмәтенә бәйрәм ителгән. Большевиклар чорында бәйрәм дә орден да бетерелә. Георгий ордены 2000 елда кабат торгызыла. Шулай итеп өлкән буын ветераннар сафы сирәгәеп, каһарманлык төшенчәләре алмашына барган бүгенге чорда Россиядә декабрь аенда ватан геройларын данлау традициягә керә. Укытучы билгеләп үткәнчә, геройларның миссиясе илнең көч-куәтен һәм бөеклеген күтәрүдә һәм кабат илебезнең ныклыгы саналган бүгенге заманда әлеге традицияне яңа буынга тапшыруда. Андрей Тимошин бу бәйрәм уңаеннан әтиемне һәм абыемны котлаячакмын ди. Мой папа ходит в боевое братство, а мой брат ходит в юнармию и учится в кадетском классе. Я горжусь, что у меня такая вот семья. Очрашу ватан геройлары көнен билгеләп үтүнең ни өчен мөһим булуы турында фикер алышу белән тәмамланды.
Яу кырында да, тыныч тормышта да илнең иминлеген саклау һәм үстерү өчен көч һәм еш кына гомерләрен куйган батыр һәм тырыш шәхесләр яшьләргә үрнәк булып тора. Әлмәт һөнәри көллиятендә шулай дип саныйлар. Шуңа күрә Ватан батырлары көне уңаеннан сугышчан дан музеен ачуны планлаштыралар. Аның нигезендә сатып алынган яки бүләк ителгән экспонатлар гына түгел, колледж студентлары сугыш кырларында тапкан бөек Ватан сугышы чоры артефактлары. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать! Он плачет и как листья ржать не может дрожи. Залдагы тынлыкта бөек татар шагыйре юллары яңгырады. Ул һәр табылган гильза яки котелок артында кеше тормышы, гаилә фаҗигасе тору турында искә төшерде. Музейны ясау көллиятның 5 актив студентыннан торган эзләү төркеме инициативасы белән башланып китә. Быел апрельдә егетләр кешелек тарихында иң каты сугышларның берсе булган урынга Волгоград өлкәсенә экспедициягә бара. Тәҗрибәле остазлар җитәкчелегендә алар бер атна дәвамында хәтер вахтасында эшли. Беренче көнне үк кеше калдыкларына тап була. При нем были личные вещи, кошелек, рядом с ним карандаш и его от портупеи бляшка. Мы только знаем, что это боец Красной Армии, по то, что он был в советских кирзачах, и у него ремень был тоже советский. Табылдыклар арасында шулай ук солдатларның шәхси әйберләре, кием-салым һәм кирәк ярак элементлары, шулай ук корал һәм гильза фрагментлары. Студентлар һәр предметны игътибар белән чистарта. Кулында күгәргән солдат медальоны яки снаряд кыйпылчыгы тотканда тарих дәреслектә генә булудан туктый ди Артем Аксенов. Ул елларның нинди зур фаҗига булуын башкача аңлыйсың һәм шушы хисне көллият музеена килүчеләргә дә җиткерергә телибез ди. Было очень много найдено. Каска советская тоже наша, саперная лопата. Очень интересный тоже вот момент, это уже последний день. Ящик с боеприпасами немецкого миномета. Мы наткнулись на очень хорошую окопу, где мы шли все дальше и дальше, как бы продолжали в ряд ее окапывать. Колледж директоры билгеләп үткәнчә, әлеге музей хәтер саклау урыны гына түгел, көчле тәрбия ресурсы да булып тора. Спасибо нашим педагогам, которые на каждом уроке вместе со знаниями дают еще и то, что патриотическое воспитание – это самое основное и главное в Альметьевском профессиональном колледже. Бүген биредә 50дән артык экспонат тупланган. Алга таба аларның күләмен арттырырга телиләр. Инде киләсе елга Волгоградка эзләнүләргә бару өчен команда җыя башладылар. Барлык теләүче студентларга беренче чиратта кыш көне Казанда узачак махсус укытуларда белем алырга кирәк. Батырлар ул хәрби хәрәкәттә генә түгел, хезмәттә дә фидакарлык һәм каһарманлык күрсәткән кешеләр. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп, иминлек өчен катлаулы көндәлек бурычларны хәл итүчеләр бүгенге көндә дә аз түгел. Шушы көннәрдә алар калабызда янгын сүндерү гамәли спорт буенча 37нче кышкы Татарстан Республикасы чемпионатында очрашты. Хезмәткәрләр һәм булачак коткаручылар берничә секунд эчендә 4 катлы йортның биеклегенә менде. Киртәләр полосасын узды һәм янгын сүндерү җиһазлары белән тиз идарә итүләрен күрсәтте. Старт сигналы яңгырагач, тизлекне арттырып капка аша сикереп чыгалар һәм янгын сүндерү җиһазларына ашыгалар. 100 метрлык киртәле полосадан иң беренче булып кече яшь категориясендәге кызлар йөгерә. Этапларның берсендә янгын сүндерү өлкәсендә мөһим коралларның берсе янгын шлангын электрергә кирәк иде катнашучыларга. Аны аеруча җаваплылык һәм дөрес итеп башкарырга кирәк, чөнки барып чыкмаса катнашучыга балл бирелми. Это вид является прикладным, то есть умение работать с пожарными рукавами, с разветвлениями, с пожарными лестницами. То есть это, если, допустим, для детишек, которые принимают участие, это будущая профессия пожарных. Бу гади спорт түгел. Биредә даими тренировкаларсыз яхшы нәтиҗә күрсәтеп булмый ди Илнар Абукаев. Үзе кичкенә чакта коткаручыларның янгын сүндерүләрен күргәч, әлеге һөнәрнең ошаганын аңлый. Янгыннан кешеләрне алып чыккач, аларның исән икәнен белү күңелдә аеруча җылы хисләр уята ди. Тик эш дәверендә рәхмәт сүзләре генә ишетеп калмый. Иң истә калганы ул эшли башлаган дәвердәге беренче янгыннарның берсе. Бір исерек кенә бер егет инде ул, ир егете, миңа 40-45 яшьтер инде шулай. Общежитиеда исерек булып, тәмәке белән бергә җыклап киткән. Шушы анарга чыгаргач инде урамда мин аның хәлен сорагач, ул мине җибәрде еракка.
Кемнең иң җитез һәм төгәл икәнен билгеләүдән башка, чарада тәҗрибәле ветеранны да олладылар. Фәргат Асатов Россиянең янгын сүндерү коткару спорты ветераны дигән мактау билгесе белән бүләкләнде. СССРның спорт мастеры, 3 тапкыр Советлар Союзы чемпионы һәм 8 тапкыр РСФСР чемпионы үзе катнашкан дәврдә берничә тапкыр рекорд куя. Бүген 70 яшендә тренер булып эшләвен дәвам итә. Без физической подготовки, без моральной подготовки профессия пожарного нереальна. Вначале нужно тренироваться, а потом уже делом заниматься. Нәтиҗәләр билгеле булгач, Россия беренчелеге һәм зона ярышларында катнашу өчен Татарстан Республикасы җыелма командасына кандидатлар билгеле булачак. Татарстан театрлары тарихында беренче тапкыр Әлмәт драма театрында ачык репетиция узды. Театрның баш режиссеры Сардар Тахировский тамашачыларга репетицияләрнең ничек баруы турында сөйләде һәм кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Будем перед вами так репетировать, почти так, как мы репетировали. Әлмәт Татар дәүләт драма театрының баш режиссеры Сардар Тахировский эшли башлаганнан бирле тамашачыларны үзгә проектлары белән гаҗәпләндерүеннән туктамый. Йорт иммерсив спектакле, диңгез төсле шоулы итальян тамашасы инде килеп булачак премьераның ачык репетициясе. Мондый проектлар театр тарафыннан иркеләнеп беткән үзгә тамашачы өчен тагын да бер кызыксындыру чарасы. Biz менә гаилә белән безнең Әлмәт театрын бик яратабыз. Чөнки белмим, соңгы 3-4 елда ул менә шундый грандиоз дәрәҗәдә спектакльләр куя. Һәрбер постановка шундый ылы дәрәҗәдә прям шундый кызыклы. Кайсы бер спектакльләргә без менә Дилә Фрүзгә 4 кияү дигәнгә быел уже 3нче тапкыр барабыз 1 елда. Аларны кабатлап карыйсы килә. Шуның хәтле кызык, шуның хәтле рәхәт. И бүгенге менә репетициядә ул безнең өчен мөмкинлек. Театрның эченнән карарга, актерларны бүтән дәрәҗәдә күрергә. Да, может быть, это не надо было мне говорить. Тамашачы өчен сәхнә арты һәрчак серле урын. Бу серле пәрдә артында спектакль барлыкка килүне вакытыннан алда тамашачыга күрсәтергә теләсә кайсы режиссер батырчылык тәйтли торгандыр. Шулай да бу экспериментта катнашырга теләгән тамашачылар үзләре өчен яңалык ачмый калмады. Спектакль репетициясе ул тормыш барлыкка килүне тасвирлаган бик могҗизаи күренеш кенә түгел. Ул әле спектакль тулыручы техник хезмәткәрләрнең тулы эшендә ачып сала. Мин монда тавыш өчен җаваплымын. Җырлар куям һәм кешеләрне кайбер чакта менә итеп шартлатам. Театр ул сәхнәдә уйнаган артистларына түгел, костюм, декорация, яктырту цехлары, музыка һәм һәр әмнә вакытында яңгыратып пәрдә сәхнәне хәрәкәткә китерә торган техник хезмәткәрләр һәм башка бик күпләрнең уртак хезмәте. Дөнья акылдан шашкан манидә кешелек. Үзен югалтты. Без яшь, без билеләрчә гашык, безнең бары тик кисе һәм ушасы килде. Өзелгән җыр спектакленең премьерасы танылган композитор Фәрит Яруллинның тормышы һәм иҗатына багышлана. Әлеге проект музыка мирасын һәм драма сәнгатен берләштереп, республиканың мәдәни тормышында әһәмиятле вакыйга булырга вәгъдә итә. Спектакльнең премьерасы 10 һәм 11 декабрьгә планлаштырылган. Рәдифә Нигъманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театрында премьерага әзерләнсәләр генә, Тойсуган авылы халык театры инде үз хезмәтен тамашачысына тәкъдимдә итеп өлгерде. Бу авылда мәдәният йорты каршында Хәзинә театр коллективы 2017 елдан эшли. Бу юлы авыл артистлары Тойсуганлыларга Наил Гаитбайның «Кызлар килде авылга» спектаклен күрсәтте. Тойсуган авылының хәзинәле булуына инде 8 ел кечкенә спектакль күренешләре куеп башлаган коллективта олылар да, яшьләр дә бар. Барысы да үз эшләрен яратып башкара ди мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе Әлфия Исмәгыйлова. 2024 елда безнең Хәзинә театр коллективына халык исеме бирелде. Менә җиңүнең 80 еллыгына без үзебезнең урта яшьтәге кызлар белән Зәки Зайнуллинның 41-ның Орвалы хатыннар спектаклен куеп биттек. Аннан соң сезон ябылуга
Біздің үлкен ештегі опалар білен Гүлшат Мұхаммедшинаның 2 оқыш пьесасын қойдық. Халық біздің спектакльлеріне бик яқын ола. Һәр вакыт өзі біздің залларыбыз толып тұра. Бу юлы хәзинәлеләр Наил Гайтбайның «Кызлар килде авылга» пьесасын сәхнәләштерә. Араларында укытучылар, инженерлар, нефтчиләр, мәктәп укучылары да һәрбере театр сәнгатен үз итә. Яшь чакта мин шундый нык театральныйга барасым килгән иде укырга, но үзегез белгәнчә авыл балаларын әниләр җибәрми бит, җибәрмәделәр. Менә һәм минем мечтас былась, руслар әйтмешләй. Хәзер спектакльләр куеп йөрибез. Мин просто карадым да шул рольгә кирип киттем инде. Үзем тырышсам шундай әйберләрне булдырам, төрле рольләрдә уйнарга могу. Неважно инде. Кәүсәрия роле уңай герой. Алай бик әзерлек кирәк түгел, чөнки ул авыл тормышын шулай ук яңартырга, авылны күтәрергә дип кайталар аны да кызлар. Без шушы рольне башкарып чыгарбыз. Халык театры алынган темада көн кадагында авыл яшьләренең калага агылуы нәтиҗәсендә торак пунктлар бушап кала, авыллар картая. Шуңа да җирле артистлар үз авылдашларының игътибарын бу мәсьәләгә җәлеп итәргә булган. Авыл башлыгы Марсель Мустафин сүзләренчә, бүген тайсуганлылар башкаларга үрнәк булырдай итеп яши бирә. Авыл мәктәбендә дә, балалар бакчасында да сабыйлар бар. Йортлар салыр өчен буш урыннар да калмаган. Да яшьләр тартыла, яшәргә телиләр, шунда кайталар. Шиткә киткән кешеләр дә кайтып торалар. Даже авылның төзеклегенә, матурлыгына, ныклыгына карап, аның шәһәрдән ерак булмавы, инфраструктураларның үскән яхшы булуы да халыкны җәлеп итә һәм китәм дигән кешеләр дә, яшьләр дә уже китмиләр. Наоборот, менә авылда калу, төзелү ягыннан безнең елда яшьләр яңа өйләр төзеп торалар авылда, төзелеш бар, яңа өйләр төзелүендә авылның киләчәге бар дигән сүз. Безнең авылда яхшы егет табармын дип хыялланасың. Белеп тор, яхшылар картларына булау. Картлар? Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Колабызда шулай ук Браво Әлмәт иҗат бәйгесе дә дәвам итте. Бу ел сайын уздырыла торган балалар һәм яшүсмерләр иҗаты ярышы Нефтче мәдәният сараенда узды. Оригиналь жанр һәм хореография номинациясендә катнашчыларны җыйды. Я что-то вообще не понял, это кто такой? Ладно бы вы из жюри кого-то позвали, они хотя бы не выглядят как гиены. Бәйге 5 яшьтән 25 яшькә кадәрге катнашучылар өчен вокал, хореография һәм оригиналь жанр номинацияләрен үз эченә ала. Соңгысына кыска шаяруларга куерылган стендаплар, нәфис сүз, ком анимациясе яки мисал өчен фокус кебек чыгышлар керергә мөмкин. Бәйгенең максаты талантларны ачыклау һәм лауреатларны Сандугач Сарар Илем яки Созвездие Йолдызлы кебек төбәк фестивальләренә әзерләү. Әлбәттә, инде катнашучыларның иҗат мөмкинлекләрен киңәйтү. Мисал өчен Евгений Тарасов биредә узган елны да катнашып, 2нче урын алган булган. Быел исә җиңәргә килдем, ди ул. Я очнулся в телеге, на сене. Я не почувствовал боли. Мы работаем, у меня есть замечательный педагог Татьяна Вениаминовна. Она мне помогает, направляет к правильному, подсказывает. Вот, учусь и работаю. Ольга Николаева анимация мәктәбе укучысы. Аның өчен ком анимациясе эшкә дөньясын тасвирлау коралы. Песочным рисованием я занимаюсь достаточно давно. Но, конечно, когда я начала... Ком анимациясы белән күптән шөгыльләнәм. Нәтиҗә, дәресләр, сюжет барлыкка китерү бик ошый. Шуңа күрә канәгатьләнү белән иҗат итәм. Мне очень нравится. Во-первых, атмосфера на самих занятиях, результат мне очень нравится, какие фильмы получаются, как это все насыщенно. Поэтому именно песочное рисование. Катнашучылар үзләрен оригиналь номинациясенә туры килә торган төрле жанрларда сынап карады. Чыгышларга профессиональ артистлар, режиссерлар һәм педагоглар бәя бирде. Җиңүчеләрнең исемнәрен гала-концертта игълан итәчәкләр. Рәдифә Нугманова, Маратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.